онлайнлашу милли турмушка тулысынча өтүп кирди дегенге мүмкүн. Татар конгрессинин үз тарыхында биринчи тапкыр жылдык утуруш тор дайрада, лекин кинг жамаачылык менен бирге узду. Видео элемтеде Zoom аша Россиянын 70 түбөгүнөн хам 30 элден 250 артык киши тыңдап кана түгел фикир алыша алды. Ол турмушунун келечеги, эгер да биз аны мына ушу пандемия вакытында ишлерге үйрөнүп жетебиз экен, андан зор пайда болочак. Сабантуйлар, милли жыйындар, фәнни конференциялар ел давамында барысы да онлайн узды диярлек. Милли шура рәисе Васил Шайхразиев мисал итеп татарча диктант чарасын китерә. Узган ел 80 мең кеше катнашса, пандемия вакытында 350 мең, хәтта җитди карарлар да онлайн кабул ителә. Менә милли шураның бу утырышында бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе кандидатурасын онлайн тавыш биреп расладылар. Кем риза, буларыгызны һәм тимә багышлыгын сорыйм. Барысы да хуплыйлар. Моңа кадәр Даниш Шакиров башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары булып эшләде. Ышанышыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бергә бердән булып эшләргә язсын. 2020 елның төп нәтиҗәсе татар халкының гамәл стратегиясе эшләнде. Аны 29 августта милли җыены вакытында кабул иттеләр. Бүген әлеге документның идеология өлеше, аның тормышка ашыру юллары һәм дәүләт программалары кысаларында финанслау каралган. Без инде һәрбер җитәкчедән сорыйбыз, инде шушы кабул иткән үзебезнең стратегиянең тормышка ашыру юлларын эзләргә. Ничек итеп без Сахалинда булабызмы, Комсомольск-на Амуреда булабызмы, Таллинда булабызмы, Ригада булабызмы, Америкада булабызмы, Шивакстарда булабызмы? Ничек итеп һәрбер татар гаиләсенә, шәһәрдә яшәгән һәм авылда яшәгән кешеләргә барып җитеп аңлата алабыз. Шуның урынында теге сезнең төптә булыш барачак. Стратегия буенча сөйләшү 2 ел дәвам итә. Әлеге вакыт эчендә татарның проблемаларын анализлый һәм үсешен күрсәтә алган белгечләргә кытлык булуы күзәтелде, ди тарихчы Дамир Исхаков. Ул татар конгрессы каршында экспертлар шурасы оештыруга тәкъдим итте. Монда шактый эшче төркемнәр төзергә кирәк булачак, шул исәптән регионнарга чыгып та эшләү таләп ителә. Чөнки регионнарда шулай акыллы кешеләр бар. Васил Шайхразиев әлеге тәкъдимне хуплады. Экспертлар шурасы киләсе елдан ныклап эшкә керешәчәк. Безнең авыр төбәкләр бар. Ул мәсьәлә буенча Башкортстан, аннан соң аның янындагы өлкәләрдә, кайберләрдә анда теге татар һәм башка дигән мәсьәлә бар. Шул кедә эшләр дәвам итәчәк. Менә шушы экспертлар шурасының инде алдагы булачак вәкилләре без инде туплап хәзер интеллектуаль эшкә тотындык. Менә мин үзем җитәк торган төркемгә хәзер бер без 40 видео фильм ясарга уйлыйбыз. Татарларның төрле мәсьәләләрен яктырткан. Аннан соң Татарстан яңа гасырда эш башланды инде шулай ук. Анда берничә төркем хәрәкәттәшәк, күп тапшыруда катнашып. Ягъни без халык арасында иске сүз булса да куанабыз да пропаганда алып барырга тиешбез. Россия төбәкләрендә вазгыять төрлечә. Ульяновскида яшәүче милләттәшләребез татар мәктәбе һәм балалар бакчасы ача алуы белән горурлана. Дүрт ерек дигән татар авылында, кичмәнәр яшәмдә, менә шушы авылда, менә бергенә вакытта да әле Совет хакимияте елларында да балалар бакчасы бер дә булмаган. Халык күп яшәсә дә татарлар булмаган. Татарстаннан кала иң күп татарлар яшәгән Башкортстандагы милләттәшләребез җирле хакимияттән ярдәм күрүләрен сөйләде. Ә Казахстанның Алматы шәһәрендә яшәүче Гриф Хайруллин җан исәпкә әзерләнергә, татарны сәяси позицияләрен югалтмаска чакырды. Киләсе елда татар милләтен җитди сынау көтә. Җан исәп. Татар конгрессы 350 чарадан торган эш планын тәкъдим итте. Безнең менә тулы бер хәрәкәткә әверелгән елда уза торган җыеннарыбыз, форумнарыбыз, халкыбызның төрле катламнары белән эшләүне менә бу эшне җәелдерү максатыннан да һәм гомумән әгәр дә менә бу пандемия әле шушы ясылыкта дәвам иткән очракта да без әлеге җыеннарны, форумнарны онлайн Zoom форматына да күчерәчәк без утырышларны. Онлайнлашты дип әйтә алабыз. Һәм инде менә безнең йомгаклы үткәреләчәк декабрьнең уртасында, ансы да без онлайн форматта бөтен кызларыбыз белән дә үткәрәбез, ак калфаклар белән үткәрәбез. Чөнки без бик күп
Алар жип улу мүмкин түгел, без инде онлайн форматта бик күп эшләр алып барабыз. Аллага шөкер. Халык санын исәпләгәндә татар дөньясында, татар дөньясын умыртка сияге татарстанда һәм башкортстанда яшәүче татарлар. Алар буенча аерым программага проектлар булырга тиеш милләт дәрәҗәсендә. Умыртка сиягын саклаганда гына бүтән торышын саклап була. Мендә 20 январдан башлап без Россия күләмендә бүтән федераль округларда очрашып, Аллах тиләсе, андай мөмкинлек булса, или инде булмаса интернетта дип әйттек. Үзебезнең 21 елдагы эшләүләр буенча бүтән әйберләрне күреп, карап, күзгә күз сөйләшеп, карашып инде тагын алга барабыз. Җанисәп турында тәфсилләп киләсе ел башында сөйләшәчәкләр. Халык санын алу вакыйгасы уңаеннан конгресс киләсе 2021 елны татар милләте бердәмлеге елы дип игълан итте. Бу милләтне таркатырга теләгән көчләргә каршы шигарь булып яңгыраячак. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.